Йортларда яңа 2016 ел. Телевизорда топ-клип тапшыруы һәм мин Айрат Ильясов. Яңа ел яллары ахырына якынлаша, ничек эш графигына кереп китәргә, бары тик сезнең өчен безнең резидентлардан киңәшләр. Шулай ук яңа атнаның нәтиҗәләрен игълан итәчәкбез. Без башлыйбыз. Топ-клип тапшыруның кагыйдәләре буенча без иң аз тавыш җыючы клип белән саубуллашабыз. Кызганычка каршы, киләсе резидент безнең хит-парадта соңгы тапкыр чыгыш ясый. Сау бул. Ямсызыны матур күрсәтә, ягышлардан кисәтә, күңелләрне гөл яшитеп, гомерләрне яшәтә. Ул мәхәббәт усыю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Ул мәхәббәт усыю, мин бик бәхетле дию, күзгә күренмәс хисләрнең ялкыннарыннан көю. Хәзер безнең хит-парадка яңа резидент аяк баса. Каршы алабыз. Yakın itip öz itipler, Kildim sizni күрергә. Nişikler yaşap yatasız, Хәллегезне белергә. Сәлам сезгә зур сәлам, сәламнәрнең улысы, Шыныклыктан әйтелгәннең ялкынлысы, җырлысы. Сәлам сезгә зур сәлам, сәламнәрнең улысы, Шыныклыктан әйтелгәннең ялкынлысы, җырлысы. Sizning işin qabul etib alığız, izgi matur tilak etib ko'ngligizga solığız. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Şeşmi alıp bildi yalqınlı selamlarını, Şın yürekten bulğanı hisler, Bəxtli etmey kimlərini. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Salam sizga zur salam, salamlarning ulg'isi, Shuniqloqdan aytilganning yolqinlisi, jırlısı. Таңсулы кышкы ялларны өйдә утырып түгел, чаңгыда йөреп, тимер аякта шуып үткәрергә тәкъдим итә. Аның уйлавынча, шул чакта эшкә кереп китүе авыр булмас. Таңсулу өчен тавышлар бирергә унытмагыз.
tüzelerimni jırlar aşa yollayım sana yalqınsıman hislerimni can derden derin aşulanma oylamışa etken sözlerime dığa kalıp gafu sarayım yaşlar kilemon su gözlerime canım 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 işit sözlerimni jırlar aşa yollayım sana yalqın zaman hislerimni canım Rəhmət sina durmuşumuna Ballı güllü nurğa türgen üçün Ömürlükə yaratırğan Jiter küşüm bağırım, jiter küşüm canım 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 işit sözlerini jırlar aşa yollayım sana yalqınsıman hislerimni canım canım işit sözlerimni jırlar aşa yollayım sana yalqınsıman hislerimni canım yalqınsıman hislerimni canım yalqınsıman hislerimni canım bilesinmi sizersinmi iştirsinmi Диләрә Мироваева ял дигән нәрсәне гомумән белми. Ул гел эшли, ә сезгә кадерле тамашачылар булган бар вакытыгызны гаилә белән үткәрергә тәкъдим итә. Без ял итә белмибез. Безнең ял кичен кайтып йокларга яту дип уртаклашты Диләрә. Безнең тырыш резидентыбыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 134 кодын юлларга онытмагыз. Һәр бер кыз бала балачактан ук матур, төз гәүдәле, кыю, ярата белә торган батыр егет турында хыяллана. Көннәрдән бер көнне егет көчле кулларына алыр да тормыш юллары буйлап бөек бәхеткә таба юл тотар. Бүген ул кыз бала бигрәк тә гүзәл, бигрәк сөйкемле. Тормыш юлын үтү җиңел парлашып атлаганда мәхәббәтнең гомере узын бергәләп саклаганда мәхәббәт гомерле булсын сулмасын сүрелмәсен язмышның шешеләре хисләрне сүндермәсен мәхәббәт гомерле булсын сулмасын сүрелмәсен
Язларыгыз көбек матур булсын гомер көзегез, булсын гомер көзегез. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Гомерле булсын, сулмасын сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Мәхәббәт гомерле булсын, сулмасын сүрелмәсен. Язмышның шишеләре хисләрне сүндермәсен. Язмышның шишеләре хисләрне Салават белән гүзәлем ял итү дигән нәрсәне гомумән белмиләр. Алар гел иҗади эзләнүләрдә, концерт эшләре белән кайнап яшиләр. Шуңа күрә ял итүдән соң ничек эшли башларга дигән сорау аларны бер дә аптыратмый. Гомумән 10 көн ял туйдыра бит ул. Шуңа күрә без тизрәк эшкә керешәбез дип сөйләде безгә Салават. Шулай ук парлы җырчыларыбыз өчен ял ул туганнарын күрү өчен зур сәбәп. Алар 10 көнлек ялларда барлык туганнарына кунакка барып, бәйрәм белән котлап, бүләкләр дә тапшырып кайталар икән. Тамашачылар, Салават һәм гүзәлем өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 138 кодын юлларга онытмагыз. İlendirge kirek. İlendirge kirek. Takılar vakar bitti mi şimdi? Öyle koyma tı beyler nasıl mı? Ana cırcı güzelimle aldan koy. Kişi güldürtmeyin deyin. Şırşı güzelim kim deyin. Ana bir babam urlansam kaçtalı bulmakanlar. Tamam ilen. Tamam tır. Ben sizin şey işi böyle tuttale. Bak. Baba çıkaya yap. Bak. Güzel al kaç bak. Bilsen yürü sügenim. Nişik yana yüreğim. Seni gene uylap utemirim günlerim. Sensiz algan kişlerde Yoklay almayım hiçlerde Sınama canım kırtme hiç meni gürlerge Gel yanıma sigelim Bil canımın kigelim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Gel yanıma sigelim Bil canımın kigelim Sen gene bitmenim ömürüm Ümidim bəxtim Senden başka bu jirede Yaşay olmam bir günde Kuresim gile seni önümde düşümde.
күңелдә Яратышып гомергә Яшәсәк иде дигән теләкләр күңелдә Кил, кил, кил яныма сөйгәнем Бел, бел, бел җанымның көйгәнен Син генә бит минем гомерем Өметем, бәхетем Кил, кил, кил яныма сөйгәнем Бел, бел, бел җанымның көйгәнен Син генә бит минем гомерем Өметем, бәхетем Кил, кил, кил яныма сөйгәнем Bil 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 canımның kuyganın Син генә бит минем гомерем Өметем, бәхетем Кил, кил, кил яныма сөйгәнем Бел, бел, бел җанымның көйгәнен Син генә бит минем гомерем Өметем, бәхетем Өметем, бәхетем Әби, менә güzelim. Күңелең булдымы инде? Ой, матур сивер икән. Ну, миңа җитмәyin бабайны. Тамашачылар, иң мөһиме, бәйрәм табыны янында күп вакытыгызны үткәрмәгез дип киңәш бирә безгә Лилия Гыймаддинова. Аннары төннәрен ошамаска һәм күбрәк вакытны урамда, саф һавада үткәрергә. Лилия өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, җырчының кодын язып җибәрергә онытмагыз. Йөрәк юлга чыгу Һәм көчле ярату Җаннарыма бирә зур шатлык
тик сиңа. Бирмәм сине, бирмәм ятларга. Синдә таптым яшәү кадерен, яшәү кадерен. Синдә таптым, синең янга барам, сагынганга бәгърем. Синдә таптым яшәү кадерен, яшәү кадерен. Синдә таптым, синең янга барам, сагынганга бәгърем. Сәгъбетдиновлар гаиләсе ял итәргә уйламаганнар да. Алар чыгыш ясауларын дәвам итәләр. Баксаң, Илнур әле мәдәният йортында да эшли. Чыгышлардан башка ул анда да эшләп өлгерә. Яңа елдан соң җиңел итеп эшкә керер өчен эштән чыкмаска кирәк дип көлде безгә Илнур. Паркана безнең иңдә җыры өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Сихри төннең аяянда, аяз көннең кояшы. Син аемда, кояшымда, минем гомер юлдашым. Чәшкәләренең хуш ислесе, шәфәгы сине таңнарының. Шибәрләр күп арасыннан, бары сине сайлады. Алтын булып агармын да, көмеш булып тамармын. Мәхәббәтебез күгәнедә, йолдыз булып янармын. Алтын булып агармын да, көмеш булып тамармын.
Мөнир Рахмаев сезне киресенчә күңелегез тулганчы бәйрәм итәргә инди. Эшкә чыгарга 2-3 көн калгач, элекке режимга кайтып, йокыгызны туйдырыгыз ди. Иң мөһиме күңел белән ял итәргә. Мөнир Рахмаевның җыры сезнең тавышларыгызны көтеп кала. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, doğan günün beyremin. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Yaxtı hiç günelinde, beyram doğan gününde. Dost doğan yakınların, kutluy seni ul günde. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşı, көңілің şun demelle. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, doğan günün beyremin. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Doğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Bəxtli güləşəklər. Руслан Ахулов ял көннәрендә дә эшли. Рәссам буларак ул киресенчә 10 көнлек ялда рәсемнәр ясауга чума. Һәм әйтергә кирәк, бу эштән ләззәт ала. 2016 елга җырчының зур планнары бар. Әмма ул безгә аларны сөйләп үтмәде. Киләчәктә дә Русланның клибы безнең хит-парадта күрәсегез килә икән, 1320 номерына 136 кодын язып җибәрергә онытмагыз. Бу атнада 3нче урынны яулаучы клип. Yaşıl hət fəulən, avul qızı
Рәзилә һәм Рәмилә өчен яңа елдан соң эшкә киреп китүе бик тәгин җиңел. Алар бирелгән яллардан яңа көчләр туплыйлар. Безгә киңәшләрен дә бирделәр. Эшне эш итеп күрмәскә, киресенчә ниндидер бәйрәмгә барган кебек барырга. Менә шул чакта ялдан соң эшкә киреп китүе җайлы булыр дип сөйләделәр безгә игезәкләр. Кызлар өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Бераз тавыш җитмичә, икенче урынны яулаучы клип. Эшне жаза кебек түгел, бәйрәм кебек күрергә кирәк ди Фәридә Алсу дуэты. Мәсәлән, алар бар нәрсәдә дә позитив күреп яшиләр. Яңа ел бәйрәме үткән икән, алар гашыйклар көнен көтәләр, аннары инде ватанны саклаучылар көненә әзерләнәләр. Шулай бәйрәмнән бәйрәмгә җәйгә дә керәләр. Фәридә Алсу дуэты өчен SMS хәбәрләр юлларга онытмыйбыз. Алтын медаль иясе каршы алабыз. Güzel
Ышанның кайнарлыгын тоеп, синең назларыңда эрим әле, килер юлларыңа чыгыйм әле, атын җилләр булып яуыйм әле. Ышанның кайнарлыгын тоеп, синең назларыңда эрим әле. Иңеләреңә башкаемны салып, чәчәк исен килә тоясың. Синнән башка һич тә белмим, хисләремне кая куясың. Килер юлларыңа чыгыйм әле, акын җилләр булып яуыйм әле. Кышыгымның кайнарлыгын тоеп, синең назларыңда эрим әле, килер юлларыңа чыгыйм әле, акын җилләр булып яуыйм әле. Кышыгымның кайнарлыгын тоеп, синең назларыңда эрим әле, синең назларыңда эрим әле. Кызганычка каршы безнең очрашу ахырына да якынлашты. Мин Айрат Ильясов сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Калган ял көннәрен онытылмаслык итеп үткәрегез. Һәм әлбәттә безнең резидентлар өчен тавыш юлларга онытмагыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.